Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга төп темалар турында. Театр паркы яңарды, ләкин чисталык һәм тәртип җитми. Шәһәрдәшләр шулай дип зарлана. Урынга Ләйсән Ханова чыкты. 28 июль бөтен дөнья гепатитка каршы көрәш көне. Кешеләр әлеге йогышлы авыру турында нәрсәләр белергә тиеш? Бу хакта Римма Солтанова. Тәрәс төбендә Гөлбакча 32:05 йорты ишек алдын Ират шәһәрдәшебез үстергән чәчәкләр бизи. Әзәп бистәсендәге Марат Бибишев исемендәге паркта элекке Колизейга терәлеп торган бинаны сүттеләр. Анда боулинг булган. Объектта төзекләндерү эшләре дәвам итә. Бу бинада яңартылган Татар дәүләт драма театры урын алачак. Эшләр мәдәният милли проекты кысаларында алып барыла, бина белән бер рәттән паркта яңартыла. Эшләрнең беренче этабы төгәлләнде инде. Шәһәрдәшләрнең зарлары да бар. Ләйсән Ханова дәвам итә. Элекке Колизей күңел ачу үзәге үзгәрештә, әлегә танып була. Фасады шулук, әмма бинага терәлеп торган корылманы инде сүткәннәр. Объектны реставрацияләүгә 328 миллион сумнан артык акча бирелә. Эшләрне киләсе ел ахырына төгәлләргә планлаштыралар. Параллель рәвештә паркта яңара. Эшләрнең беренче этабы төгәлләнде инде. Үзгәрешләр җитди. Безгә бик ошый монда. Бигрәк караңгы, куркыныч булды инде монда. Хәзер инде монда спокойно, тыныч, бала белән йөрергә була. Шәһәрдәшләр паркның яңаруына сөенәләр, тик менә тәртип һәм чисталык ягына чамалы диялар. Исерекләр күп йөри, пычрак. Себерү нитү юк бит инде, җыештыру юк. Җыештыра торганнардан бик күп әйбәт түгел. Исерекләр күп йөри. Ана бит урыннары тулган. Чисталык җитми. Һәр көн бунда киләбез, ял итәргә балалар белән. Барыбер менә күрәбез бу пычракны. Көн саен менә кич белән монда теге эшеп утыралар в основном. Көтәбез инде, чтобы менә монда берәр охрана булсын, либо менә кешеләр, чистартсыннар инде территорияны. Кешеләр утырып ял итә алсын өчен аллея буенча менә мондый эскәмияләр куеп чыгылган. Аларның һәрберсе янында чүп савытлары да бар. Ләкин парк безгә культураның җитмәгәнлеген дә шулкадәр ачык күрсәтеп тора. Игътибар итсәгез, һәр эскәмия янында көнбагыш кабыклары, ә инде эскәмия астына күз салсаң, бик күп тәмәке төпчекләрен күрәбез. Җыштыручылар да монда шактый күптәннән булмаган. Паркта чисталык өчен шәһәрне яшелләндерү хуҗалыгы җаваплы. Әлеге объект куллануга тапшырылмаган. Шулай да чүпне 2 тапкыр иртә һәм кич җыштыралар. Күрәсең, җитәрлек түгел, кимчелекләргә игътибар итәрбез, диде оешма җитәкчесе Сәлим Хабибуллин. Ә инде тәртип бузучыларга килгәндә, Ичке эшләр идарәсендә бу очракта 112 яки 02 номерларына шалтыратырга киңәш итәләр. Урынга патруль экипажы җибәреләчәк. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әзәп бистәсендә аркылы урамын үлән баскан, суқма кашы үтү бик шитен, бигрәк тә караңгы төшкәч ди шәһәрдәшләр. Бу урынны кем тәртипкә китергә тиеш икәнлеге дә билгесез. Проблемалы территория аркылы урамында 19:08 Б йорты янында урнашкан. Бу участокны беркем карамый ди шәһәрдәшләр. Бирдә үләннәр инде кеше биеклеген узып киткән. Монда бик каты эшләргә кирәк. Моны караучы да юк, беркемгә дә кирәкми. Аның кемдер бардыр бу участокка. В прошлом году, по-моему, еще как-то убирали, стригли газоны все. В этом году вообще ничего нет. Ни уборки, ни стрижки, ничего нет. Идарә итү компаниясендә әйтүләренчә, территория алар карамаганда түгел, ул муниципаль билек. Каждый месяц косим. У нас территория вроде чистая. А вот это не наша территория. И там не наша территория, и здесь не наша территория. А кому она принадлежит? Я не знаю даже. Идарә итү компаниясендә проблеманы хәл итү юлын шунда күрәләр. Бу урамда яшәүчеләр акча җыеп, территорияны үз хисапларына тәртипкә китерә ала. Җирле үзидарә рәисе исә безгә шәһәрне яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләре үләнне чабарга ышандыруларын хәбәр итте. Тик моның вакыты әлегә төгәл билгеләнмәгән. Ләйсән Ханова, Валерий Новожилова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Социаль ипотека программасында катнашучы татарстанлылар тиздән ана капиталын яна фатир бәясенең бер өлешен каплау өчен файдалана алачак. Татарстан дәүләт торак фондында билгеләп үтүләренчә, 2019 елның мартында федераль законга кабул ителгән үзгәрешләр кешеләрнең ана капиталын социаль ипотекага юнәлдерү мөмкинлеген чикләде. Узган айларда дәүләт торак фонды әлеге кискен мәсьәләне хәл итү өчен җитди эш башкарган. Нәтиҗәдә белгечләр әйтүенчә, яңа механизм эшләнгән һәм килештерелгән.
якын арада аны гамәлгә ашыра башларга ниятлиләр. Шаллыда кош ясатканда холык яки тәнне тиштергәндә гепатит авыру юктыру очраклары күзәтелә. Табиблар шулай дип кисәтә, күп очракта бу эшләрне өйдә стерил булмаган инструментлар белән башкаралар. Гепатитның җинси юл белән югу очраклары да аз түгел. Рәсми мәгълүматлар буенча хәзерге вакытта җир шарының һәр 12нче кешесе гепатит вирусы йөртә. Бу ВИЧ-инфекция күрсәткеченнән күпкә артык. Б һәм С гепатиты аралашканда юкмый, вируслы кешедән башкаларга кан аша күчә. Шуңа күрә һәркем тиешле саклык чаралары күрергә һәм авыру юккан очракта дәваланырга тиеш. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, 28 июль дөньяда гепатитка каршы көрәш көне. Острые они выздоравливают все-таки. 25% хронические вирусные гепатиты может развиться цирроз печени. Цирроз печени заболевание довольно серьезное и полностью излечению не поддается, там уже поддерживающее лечение. Еще в 25% может развиться рак печени. Б гепатитына каршы поликлиникаларда бушлай прививка ясала. Моның өчен участок табибына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Прививка кешене 10 елга авыру югыдан саклый. Скандинавия йөрешенә өйрәтү буенча осталык дәресләре дәвам итә. Аларның чираттагысы 30 июльдә Җиңү паркында булачак. Күнегүләрне Скандинавия йөреше буенча тәҗрибәле инструкторлар үткәрә, шөгыльләр шәһәрнең төрле урыннарында җәй дәвамында планлаштырылган. Аның нәтиҗәсе булып сентябрьдә республика күләм сәламәтлеккә җиңел адымнар белән дип исемләнгән зур фестиваль узачак. Гүл чәчәкләр, кыңгырау лилия чәчәкләре 32:05 йорты ишек алдындагы гүл бакча берәүне дә битараф калдырмый. Бу шушы йортта яшәүче Николай Сухецкий тырышлыгы белән барлыкка килгән матурлык. Чәчәкләрне һәм иҗади күңелле шәһәрдәшебезне Лилия Гатина күреп кайтты. Они выносят любой жару. И она красоту создает и вид. 32:05 йортында яшәүчеләр чәчәкләргә сокланып туя алмый. Бер дә чәчәкләрне һәм агачларны Николай Сухецкий инде 25 ел дәвамында утырта. Тәрәзә төпләрендә тирә-юньгә матурлык таратып гүл чәчәкләр, кыңгыраулар үсә, хәтта виноград та бар. Бик матур. Һәр елны шундай бик матурлыкка сыкланып яшибез. Үткәндә, киткәндә шулай бергә яшибез инде. Ер чагында Николай Сухецкий урманчы булып эшләгән. Шул чактан ук үсемлекләр белән мавыга. Беренче утырткан чәчәкләре 3 роза булса, хәзерге күнгә монда бер оранжерея дип горурланып сөйли шәһәрдәш. Это одновекие. Они красоту создают, они начинают 5 листочков, цвести начинают они. Вот эту тоже одновекие. Вот эту пони выбросили, я ее точно взял. Матур үрнәкне башкалар да үз иткән. Шәһәрдәшнең күп кенә күршеләре дә хәзер тәрәз каршыларында чәчәкләр утырта. 32:05 йортында яшәүчеләр ишек алларын гүл бакчага итмәкче. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. 5-9 һәм 1-ле. Башкалабыз Казанга комфортлы рейслар. Сезгә уңайлы булган тукталыштан алып китәбез. Һәр 10-нчы барып кайту бушлай. Күп каналлы бердәм телефон 5-9 һәм 1-ле.